Мин күп күрдем филдей кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң чын адәмне. Кем сокланмас көчкә, тимер сынса һәм су чыкса баскан изеңнән, тик ни файда? Көчең филдей булып, эшең булса шып-шык тезеңнән. Эзе калсын керсез намусыңның, ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма, кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк эзен күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Син яшәмә җирдә файдасыз бер түмгәк булып, тигез урында. Янып калсын гомерең маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга. Утта булган балчык кире купмас, эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас, каберенә изне суытмас.